Әгъузу биллаһи минәш шайтанир لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Тәхкыйк Аллаһ Расулендә сезгә иярергә тиеш булган күркәм холык һәм яхшы сыйфатлар бардыр. Аллаһыдан савапны һәм ахирәттә җәннәтне өмет иткән хәлдә, Аллаһны күп зикер итүче мөэминнәр өчен. Ахырзаман пигамбәре Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләм галәмнәргә рәхмәт итеп, кешеләргә мисал, үрнәк итеп җибәрелә. Аның эшен дәвам итүче сәхабәләр аңардан үрнәк алганнар. Тормышларын ул алып барган рәвештә алып барырга тырышканнар һәм шул сәбәпле уңышка ирешкәннәр. Бүгенге мөселманнарның да эшләре үзләре яхшы якка үзгәргәндә генә яхшы якка үзгәреш булачак. Беркемне дә хурларга, гаепләргә кирәк түгел, һәркемгә үз өстендә эшләргә, беренче чиратта үзен тәрбияләргә кирәк. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу галәйһи вәссәламнең әхлакый сыйфатларын өйрәнәбез икән, аның иң элек юаш һәм оялчан булганлыгын күрербез. Әби Сәгыйдин аль-Худрия якулу кәнә Расулуллаһи саллаллаһу галәйһи вәссәлам әшәддә хаяән минәл гадраи фил хитриһа вә кәнә иза кәриһә шәйән гарәфнәһу фи вәҗһиһи. Әбу Сәгыйд әл-Худри әйтте, Расулла саллаллаһу галәйһи вәссәлам пәрдә артына утыручы кыз балага караганда да оярчанрак булуы белән аерылып торадыр ие. Ә аңа нәрсә дә булса ошамаса, без аның йөзеннән беләдер идек. Ул шулай ук башкаларын да юаш һәм оялчан булырга өндәгән. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам әйткән: "Мә тавадага ахадун лиллаһи илля рафагахуллаһ". Аллаһ ризалыгы өчен юаш, түбәнчелекле булучыларны Аллаһ Тәгалә һичшиксез күтәрәчәк. Юаш, түбәнчелекле дигәндә, мескен кыяфәттә мескенлеккә төшкән һәм бөтен кешедән, бөтен нәрсәдән куркып тора торган кеше турында сүз бармый. Сүз өммәт, ягъни мөселманнарның үз араларында булган мөнәсәбәтләре турында бара. Шушы өммәттә үзара түбәнчелектә булып, юаш булып, бер-береңә тәкәбберлек күрсәтмичә яшәгәндә генә бердәм булырга була. Хәтта үзен мөселман санаган күпләр өчен бүгенге көндә оялчанлык юаш булу түгел, бәлки әрсезлек, күп малга, байлыкка, дөньяви дәрәҗәләргә омтылу максат булып тора. Адәм баласы күп малга, дәрәҗәгә омтылса да, үзе үк юашларны, малга, дәрәҗә, малга, дәрәҗәгә омтылмаганнарны ныграк ихтирам итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам әйтте: "Инналлаһа ауха иләйя ан тавадагу хатта ла яфхара ахадун гала ахадин ва ла ябгый ахадун гала ахадин". Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам әйтте: "Чынлыкта Аллаһ миңа вахи иңдерде. Аның мәгънәсе шуннан гыйбарәттер: сезнең берегез дә берегез янында мактанмасын һәм берегез дә берегезне кыерсытмасын. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәламгә килгәндә исә ул үзенең юашлыгы, сүз тыңлаучанлыгы һәм киң күңеллелеге белән башкаларга мисал булып тора. Ул Аллаһның рәхмәте белән барлык халыкларга җибәрелгән пәйгамбәр. Башкалар арасында иң абруйлы, иң дәрәҗәле кеше була. Әмма аның пәйгамбәрлеге дә, кешеләр арасында булган абруе да, дәрәҗәсе дә аңа киң күңелле, сүз тыңлаучан һәм юаш булып калырга комачауламый. Ул хәтта балалар белән очрашканда да үзе башлап сәламләшә, алар белән аралаша, алар белән яхшы мөгамәләдә була. Әнәс радыяллаһу анһудан риваять кылына, хәтта Мәдинә шәһәренең бер кечкенә кол баласы да аның кулыннан тотып үзе үз теләгенә ирешү максаты белән аны теләсә кая алып бара ала торган була. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм дин турында сораулар белән кешеләргә бөтен эшен ташлап җавап бирә торган була. Бер вакыт Тамим бин Усайд Мәдинә шәһәренә килә. Ул пәйгамбәребез белән булган вакыйганы риваять кыла. Мин Аллаһының илчесе саллаллаһу галәйһи вәсәлләм янына ул хөтбә сөйләгән вакытта килдем һәм: Әй Аллаһының илчесе, син чит җирләрдән үзенең динен өйрәнергә бер кеше килде, чөнки ул кеше үзенең динен белми, дип әйттем. Һәм Аллаһның илчесе хөтбәсен калдырып, минем янга юнәлде. Ул минем яныма килде һәм шул вакыт кемдер утыргыч алып килде. Ул шул урындыкка утырды да, үзенә Аллаһ өйрәткән нәрсәләрне миңа өйрәтә башлады. Шуннан соң гына ул хөтбәсенә кайтты һәм аны тәмамлады. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм башкалар белән очрашуга, аралашуга зур әһәмият биргән. Тәкәбберлек күрсәтмәгән, түбәнчелек белән чакырган, э, чакырган җиргә барган, кем бирүенә карамастан биргән бүләкләрне кабул иткән. Әбу Хурайра радиаллаһу анһу риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Ләү дугиту иля зирагин ау курагин ла аҗабту. Вәләү уһдия иләйя зирагун ау курагин лакабилту. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр сарык аягын яисә ботын ашарга чакырсалар, мин әлбәттә ул чакыруны кабул итәм. Әгәр миңа бүләк итеп сарык аягын яисә ботын китерсәләр, мин әлбәттә ул бүләкне кабул итәм. Нинди генә дәрәҗәләргә ирешүгә карамастан, юаш, буйсынучан булып кала алу, үзеңне башкалардан өстен тотмау, гади мөселманнардан аерылмау барыбыздан да зур сабырлык, иман байлыгы таләп итә. Адәм баласы өчен бу бик кыен. Бүгенге ислам дине исеме белән эш йөртә торган секталарның күбесе тәкәбберлеккә корылган. Аларның сыйфатлары мөселманнарның берләшүенә зур каршылык тудыра. Ягъни алар мөселманнар арасында фетнә тудырып таркаулык кына китерәләр. Мин ислам динендә булган юнәлешләр, секталар турында әйтәм. Бүгенге төрле дини китаплар укып, үзен мөселман санаучылар бик күп. Шулар арасында Коръән дә укый белми торган, хәтта рәтләп намаз да укырга өйрәнмәгән көенчә мәчетләргә килеп башкаларның намазын тикшереп, мәзһәбкә иярүнең көферлек икәнен аңлатып йөрүчеләр дә бар. Шулар арасында инде сез еш күрәсездер инде, беренче рәттә намаз укучыга савап күбрәк дип, бабайларыбызны бастырмыйча этеп-төртеп чыгарып беренче рәткә барска торучылар да бар. Безнең мәчеттә инде әлхәмдүлилләһ сирәк булса да, әмма инде килеп кергән андый күренешләр дә күрергә була. Һәм инде мин бу хакта еш кына исләренә төшерәм. Һәм инде шулай ук инде төрле дини булган, дини булмаган, хәтта э, сораулар белән, таләпләр белән Э, исламга бәйле булмаган хәтта таләпләр белән дә мөселманнар арасында фитнә чыгарырга тырышучылар бар. Болар әлбәттә мөселманның нинди сыйфатларга ия булырга тиеш булганлыгын белмәүдән һәм шайтан вәсвәсәсенә ияреп үзләрен башкалардан өстен күрүләреннән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Инна хаза дини матинун фәаугилу фихи э, бирифкин." Бу дин нык нигездә бина кылынган, аның эчендә йомшаклык белән йөрегез. Нинди генә байлыкка, дәрәҗәгә ирешүгә карамастан, гади халыктан ихлас мөселман э, ихлас мөэминнәрдән аерылырга кирәк түгел. Бу хакта Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә боерып әйтә. Васбир нәфсәкә мәгәлләзинә ятгуна раббахум бил гадати вәл гаши юридуна вәҗһә. ولا تغدو غيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطغ من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, сабыр ит, нәфсеңне авызлап, тезген таза тот, иртә кич ялварып, Раббларына дога кылучылар белән бергә Аллаһыны зикер ит. Ул мөселманнар Раббларының ризалыгын өстиләр. Дөнья байлыгын һәм зиннәтләрен өстәгәнең хәлдә, фәкыйрь мөселманнардан күзләреңне читкә борма. Корбан Коръән тәфсир тәрбиясеннән күңелен гафил, буш кылган кешегә итагать итмә, аңа иярмә, чөнки ул кеше нәфес һавасына ияреп азды, һәм ул азган кешенең эше хакны аркасына ыргыту булды. Дөнья малы, байлык, дәрәҗәләр адам баласы, баласына сынау. Шушы тәкәбберлеккә китерә торган нәрсәләргә алданып, Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә каршында да, мөселманнар каршында да түбәнчелеккә төшәргә кирәк түгел. Үзләре, үзләрен мөселман дип атаучы кайберәүләрнең бер-берсенә бәяне мөселманлыкка, гамәл-гыйбадәткә карап түгел, дәрәҗәсенә, э, байлыгына карап бирә. Шулай ук дәрәҗәле кешеләрнең күбесе ислам дине кабул итсә дә, үзен башкалардан өстен сизә. Без мәчеткә төрле-төрле булып җыелганбыз. Безнең арабызда байларыбыз, ярларыбыз, гадиләребез, төрле дәрәҗәдәгеләребез, юашларыбыз һәм усалларыбыз бар. Нинди генә булуыбызга карамастан, без үзара юаш, түбәнчелекле булып кына бердәмлеккә ирешә алабыз. Һәм кабатлап әйтәм, без үзара юаш һәм түбәнчелекле булып кына. Без үзарабызда юаш һәм түбәнчелекле булыйк. Башкалар янында бер-беребезне яклаганда каты нык торыйк. Әбу Һурайрадан риваять кылына, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте: "Әннасу әннасу мәгадину кәмәгадини". Әннасу мәгадину кәмәгадини. Әл мәгадинил фиддати вә зәһәби. Хияруһум фил җаһилияти хияруһум фил ислами. Иза факухул Әрваху җунудун муҗәннәдәтун фәмә тәгарафә минһә минһә тәләфә вә мә тәнәкәрә минһә минһә ихтәләфә. Кешеләр алтын, көмеш мәгъдәннәре кебек мәгъдәннәр. Аларның җаһилият чорында яхшы булганнары, әгәр дини мәсьәләләрдә зур белемгә ия булсалар, исламда да яхшы булып калдылар. Ә җаннар сәләтле сугышчылар һәм аларның бер-берсен таныганнары үзара килешәләр, Ә инде бер-берсен танымаганнар аерылышалар. Һәм инде диндә таркаулыкка аптырыйсы юк, адәм баласының тормышка максаты, нияте төрлечә һәм ул максатына карап дус сайлый. Шулай итеп, бер төрлерәкләр бер тирәгә җыелалар. Әлбәттә, Аллаһ ризалыгын өмет итеп җыелган төркем генә уңышка ирешә. Әбу Муса радыяллаһу анһудан риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Чынлыкта тугры дус һәм начар дус мускус сатучы һәм тимерче күреген өрдерүче кебек. Мускус сатучыга килгәндә, ул яисә сиңа бүләк бирә, яисә син аңардан нәрсә дә булса сатып аласың, яисә аннан килүче хушбуйны сизәсең. Тимерче күрегенә өрдерүчегә килгәндә исә, ул яисә синең киемеңне яндыра, яисә син аннан килүче начар исне сизәсең. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлламнең әхлагы безнең өчен үрнәк. Аның әйткәннәрен без үтәргә тиешле э, аның әйткәннәре без үтәргә тиешле нәрсәләр. Шуңа күрә дус, иптәш, җитәкче сайлаганда усалын түгел, бәлки юашын, тыйнагын, яхшырагын э, сайларга кирәк. Бу бигрәк тә инде имам сайлауга да кагыла. Әмма ул инде имам сайлаганда да Нина теге ул үткен, ул инде менә бөтен нәрсәне эшли ала дип түгел, ә бәлки инде халыкка нитә иманы көчлерәген, юашрагын сайларга кирәк. Һәм инде аннары шул юаш имамга буйсынырга һәм инде буйсынмый торганнардан аны якларга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм юаш булган, пәрдә артында утыра торган кыздан да оялчанрак булган. Ә сәхабәләр исә аның авызына гына карап утырганнар. Ул кушканны бернинди бәхәссез эшләгәннәр. Шуңа күрә дә ислам дине кыска гына вакыт эчендә бөтен җир шарына тарала. Бүгенге көндә имамнарның, дин галимнәренең сүзләрен тыңлауга караганда, аларның кимсетү, гайбәтләрен сөйләү киңрәк таралган. Һәм инде мәчеткә кергәндә дә дәлилең кая дип килеп керәләр. Нинди генә кимчелекле булса да, сайлап куелган имамга буйсыну мәҗбүри. Кайсы гына авылда булса да. Һәм инде нинди генә син зур галим булсаң да, ул имамга буйсыну мәҗбүри. Чөнки син үзеңнең гыйлемең белән анда фетнә чыгарып китәрсең, яңадан инде ул мәхәлләнең таркалуына китерер, авылда диннең бетүенә китерер. Шуңа күрә нинди генә надан булса да, әгәр дә кабул итә икән, ипләп кенә кимчелеген әйтергә, әгәр дә юк икән, инде кимчелекле булган очракта да бер сүз әйтмәскә, аңарга буйсынырга. Һәм инде бу авыл дип әйтүем, авылда чыга торган проблемаларга карап, Һәм инде бу шәһәрләрдә дә шулай ук шушы ук дәрәҗәдә имамга буйсыну бөтен кешеләргә дә мәҗбүри. Һәм инде бу хакта Аллаһ Тәгалә Коръәндә ачык иттереп әйтә. Әгәр дә мөселманнар бер-берсенең гайбәтен сөйләүдән туктамасалар, өммәткә бәрәкәт кермәячәк, бердәмлек булмаячак. Һәм инде мәчеткә килгәч инде зикер әйтеп, гыйбадәт кылып кына утырырга кирәк. Килгәч инде монда нидән көн кызу дип Сузылып ятып йокларга ятучыларын да күрергә туры килә. Куа башласаң, бу Аллаһ йорты дип э, әйтә башлыйлар. Әйе, Аллаһ йорты. Һәм имам Аллаһ йортына куелган җаваплы кеше. Имам нәрсә әйтә, шуны эшләргә тиеш. Һәм инде бүген юашлык, буйсынучанлык, үзара түбәнчелек булу турында Инде булды вәгазебез. Сүз мөселманнарның үз араларындагы мөнәсәбәтләре турында бара. Чөнки бу сыйфатлар беренче чиратта үзара булган мөнәсәбәттә җитми. Ә бит үзара йомшаклык җәлеп итә башкаларны ислам диненә. Башкалар ислам диненә киләләр безнең йомшак булуыбызны, күркәм булуыбызга карап киләләр. Әгәр дә усал, каты булсак, без алар инде ислам диненә килмәсләр. Һәм үзебез дә бит шул сәбәпле ислам диненә килдек. Мөселманнарның бу сыйфатның булуы өммәтне, мөселманнарда бу сыйфатның булуы өммәтне бизи. Ислам динен башкаларга җәлеп итүчән итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Ма кана рафку фи шәйин илля занаху, ва ла нузига мин шәйин илля шанаху". Нәрсәдә йомшаклык булса, ул йомшаклык аны зиннәтле кылыр. Бу сыйфатның бер нәрсәдән китүе аны хур кылыр. Юаш һәм түбәнчелекле булу дәрәҗәдән тормый, иманнан тора. Хәлифәләр дә түбәнчелекле булып кала алганнар. Риваять кылына, бер вакыт төнлә белән Гомәр ибн Габделгазиз сүнәр-сүнмәс янып торган лампа яктысында нидер язып утырганда, аның янына кунак килә. Кунак аңардан, Лампаларыңны көйләп биримме, дип сорый. Гомәр аңарга, Кешегә үзеңне, үзенең кунагын нәрсәдер эшләргә мәҗбүр итү килешми, ди. Кунак, бәлки, бу хакта миңа хезмәтчегә әйтергәдер, ди. Гомәр, ул әле генә йокыга китте, ди. Шуннан соң ул тора һәм лампага май сала. Кунак гаҗәпләнеп, Әй, әмир, син ничек урыныңнан тордың? ди. Гомәр аңарга, Мин май салырга Гомәр буларак тордым. Гомәрәк, Гомәр буларак кире урыныма утырдым һәм аннан мин кимемәдем. Ә Аллаһ каршында кешеләрнең иң яхшылары булып юашлары торадыр. Һәм бу вакытта инде хәлифәт Атлантик океаннан алып Кытайга кадәр җиткән була. Шушы кадәр территориягә хәлифә булып торган Гомәр ибн Габделгазиз инде шушыларны башкара һәм шушы сүзләрне әйтә. Мөселман кеше үзара юаш булган хәлдә Җәмгыятьтә үзен тиешенчә горур тотарга тиеш. Мин юаш булам дип, мескен булып йөрергә тиеш түгел. Мөселманнар үзара юаш булган хәлдә бер-берсе өчен нык каты булырга тиешләр, бер-берсен якларга тиешләр. Бүгенге кебек үзара геройланып, ә исә читтә бер исереккә, бомжга яисә әйтергә тиешле кешегә сүз әйтергә куркып, Башка мөселманнарны рәнҗеткәндә, кыерсытканда мин юаш дип тору ул чын юашлык булмый, мескенлек, иман зәгыйфьлеге була. Ислам дине тәкәбберлеккә корылмаган. Бәлки аның нигезендә үзара юаш, түбәнчелекле булу ята. Һәм инде бу безнең үзарабызда булырга тиешле сыйфат. Һәм инде үзара без әгәр дә шулай бер-беребезгә сүз әйтергә куркып тора торган юаш булып һәм инде бер-беребезне рәнҗеткәндә көчле, батыр булып ала алабыз икән, шулай иттереп үзебезнең холкыбызны тәрбияли алабыз икән, бәлкем без нинди дә булса уңышка ирешербез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Әлә ухбирукум биман яхруму галәйһи нар нару гадаан галя кулли һәйинин ләйинин карибин сәһлин". Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Сезгә кешеләргә нинди кешеләргә Җәһәннәм уты хәрам булганны әйтимме? Ул табигате каты булмаган, мөлаем, йомшак күңелле, халыкка якын булган, эшләрне авырайтмаган җиңел табигатьле кешедер, ди. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да көчле иманлы, бер-беребезгә ихтирамлы, үзара юашлыкта булып, бер-беребез өчен калкан кебек нык булуны насыйп кылсын. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкум фил Куръанил газыйм вә нәфәгәнә вә иякум бил аяти вә зикрил хаким иннәһу һуәс-сәмигул галим әл-гафурур рахим әл-муҗибуд дуга.